Бездә кунакта Кәрим Тинчурин исемдәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры Фәнис Мусагыйтов. Фәнис әфәнде, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез, Аллага шөкер, хуш килдек. Хатын кызларын котлап, бәйрәмнәрне әйбәт кенә уздырып җибәрдегезме? Аллага шөкер, уздырдык, бик матур узды. Без үзебез кичкенә генә спектакль куйдык сәхнәдән. Махсус хезмәттәшләрегез, коллегалар өчен. Барыбыз да киенеп, барыбыз да әзерләнеп, фотоларын менә социаль челтәрләрдә карарсыз. Аны чыккандадыр инде ул. Бик матур булды. Иҗади бүләк димәк. Иҗади бүләк. Сез беренчеләрдән булып журналистлар клубы оештырдыгыз. Нәрсәгә кирәк иде ул? Журналистлар нәрсәгә өйрәтергә җыенасыз? Дөресен әйткәндә, бу турыда фикерләр күптән йөрде инде. Менә кай вакыт бит журналистларга җитеп бетми театрның кухнясын дип әйтик, белү. Спектакльләр кайдан туа башлый? Алар ничек итеп әзерләнәләр? Һәм бөтенләй дөресен әйткәндә, язучылардан ук башлап әзерлибез без. Ничек итеп туа, һәм ничек итеп сайланып алына. Аннан соң алар режиссер белән ничек итеп эшлиләр, язучы, драматург. Һәм сценографлар белән ничек эшләү, композиторлар белән ничек эшләү, алар аны белеп бетерми. Шуңа күрә күп кенә безнең язучыларыбыз, журналистларыбыз спектакльгә барып кайтканнан соң язалар. Мин бардым, карадым, матур иде, кайберсе яза. Менә бармыйм, аннан соң эчтәлеген әйтеп чыгалар. Монда бит төрле моментлары бар. Шушы спектакльдән соң тамашачы ача алмаган җирләрен алар ачып бирергә тиеш. Алар тамашачының сүзенә, сорауларына җавап бирергә тиеш. Һәм нинди юнәлештә алып барырга тиеш алар. Менә бөтен әйберләрне алар бөтен нечкәлекләрне хәтле белсәләр, тамашачыларга да һәм безгә дә җиңел булыр иде. Белсәләр дисез, менә шул театр өлкәсендә эшләүче журналистлар, шул журналистлар клубына үзләр йөриләрме соң? Йөриләр, менә безнең беренче клуб узды. Аллага шөкер, анда без чакырган идек бар журналистларны, ләкин бөтенесенә әйтелеп бетмәгән иде әле. Һәм беренче клубта безнең яшь журналистлар катнаштылар, һәм әле журналист булып бетмәгәннәр дә катнашты. Һәм олылардан, һәм тагы бер әйберне әйтәсе килә, без критикларны чакырдык. Менә критиклар белән сөйләшү дәверендә критиклар әйтер иде, аңлатыр иде аларга, ничек иттереп анализ ясарга, кай җирләрен ничек итеп ачарга. Менә шул әйберләрне бергә уртага салып сөйләшергә тиешләр. Шәй өстәл артында. Менә театр өчен гомумән тәнкыйть ул яхшы әйберме, начар әйберме? Һәрбер начар әйбер ул икенче яктан яхшы әйбер. Менә үзегез беләсез, төшеп беткәннән соң гына күтәрелергә була. Ул механикада бар, ул бөтен әйбердә, менә сәясәттә бар ул. Шуңа күрә физика законы. Физика законы, аны бөтен җирдә кулланырга була ул әйберне. Төшеп беткәннән соң гына күтәрелә башларга була. Һәм менә шу тәнкыйтьтән соң гына башка бүтән фикерләр килә. Тәнкыйть бит ул читтән карау дигән сүз. Икенче яктан караганда, читтән карап алар сиңа әйтәләр. Без инде ияләнеп беткән булырга мөмкин. Алар читтән карап бүтәнчә әйтеп әйтәләр. Бүтән фикерләр бирәләр. Фикерләр күп булганда гына бер фикер туа. Монысы белән аңлашылды. Икенче темага күчик, ул алкыш, Татар драматургиясе лабораториясе, ул нинди эшчәнлек алып барачак? Менә бу журналистлар клубы һәм алкыш лабораториясе, алар бер-берсенә бәйләнгән, бик нык. Мин шуны гына әйтәм, бу алкыш лабораториясе турында бик озак сөйләргә кирәк, һәм бик күп сөйләргә кирәк булачак бөтен нечкәлекләрне ачу өчен. Мондый лаборатория, дөресен әйткәндә, Казанда булганы юк. Без анда әйткәннәр, спортлан музыка буенча лаборатория уздырып карадылар, ел ярымга сузылды дип. Ләкин алардан үзенчәлекләре әле безнеке. Беренчедән әйтеп кенә узам, безнең бу лабораториядә башка лабораторияларга охшаган язучы, драматург һәм режиссер гына түгел, безнең монда булачак бөтенләй белән. Шунда ук булачак сценографта, шунда ук булачак безнең композиторларда, режиссерда, хореографта, драматургта. Алар бергә утырып бер команда булып ясаячаклар менә шу эскизларны. Пьеса тудырга тиешләр. Пьесаны тудырып, аны үзгәртепме? Ну, һәр хәлдә көтәбез шедеврлар.